Бу тапшыруны алып барудан иң бәхетле мин дөньяда. Бәхетем дуслар шунда. Күпләр өчен яңалык булган тарих белән уртаклашуда. Сәлем дуслар, малайлар һәм кызлар. Иртән рифма белән уянсаң, көне буе шулай сөйләшәчәксең дигән фикер бар. Күрәсең, бүген бу миңа да кагылды. Эфирда йолдызлык мизгелләр тапшыруы. Даими тамашачыларга искә төшерәм, безнең белән беренче тапкыр очрашучыларга хәбәр итәм. Созвездие йолдызлык фестиваль хәрәкәте барлыкка килүе тарихы турында махсус проектны без дәвам итәбез. Сез безнең беләнме? Димәк, алга тарихка юл тотыйк. Фестиваль хәрәкәтенең мавыктыргыч мизгелләре турында сөйләүне дәвам иткәнче, төп моментларны искә төшерик. Рәсми мәгълүматлары буенча фестивальгә 4 ел. Ул Татарстан Республикасы президенты патронажы астында уздырыла. Ел сайын фестиваль нәтиҗәләре буенча, финал нәтиҗәләре буенча гран-при тапшырыла. Һәм зур җидегән йолдызлыгында бер йолдызга гран-при иясе исеме кушыла. Тагын да яхшырак була алмый сыман, дуслар. Тик була. Камиллеккә чикләре юк. Счастья в мире нету, это ясно всем вокруг. Столько музыки и света, ты мой друг и я твой друг. Здесь таланты состязаться не устанут никогда. Море песен, море танца, смех и радость навсегда. Созвездие солнца, созвездие света, созвездие встречи и доброй мечты. Созвездие дружбы, созвездие веры, созвездие мира, тепла и любви. Летом, осенью, весною, пусть бежит за далью даль. Мы с тобою всей душою наш любимый фестиваль. Пусть услышит песню эту вся огромная страна. Этот зал и эта сцена будет с нами навсегда. Созвездие солнца, созвездие света, созвездие встречи и доброй мечты. Созвездие дружбы, созвездие веры, созвездие мира, тепла и любви. Фестиваля лучше нету, это ясно всем вокруг. Столько радости и света, ты мой друг и я твой друг. Смех и музыка и солнце, мы навек теперь друзья. Ярко в небе светят звезды, это ты, а это я. Созвездие солнца, созвездие света, созвездие встречи и доброй мечты. Созвездие дружбы, созвездие веры, созвездие мира, тепла и любви. Менә шулай итеп 2004 елда башланып китте безнең гала концерт. 2003 елда Кырымда беренче иҗади смена вакытында Евгений Аладинский һәм Владимир Фечин тарафыннан иҗат ителгән җырдан. Дискотека солнца дигән күңелле һәм якты җыр бүгенге көндә бөтен дөнья буенча таралган миллионлаган йолдызчыкны берләштерә торган фестивальнең яңа гимнына әйләнде. Дуслык атмосферасы сәхнәдә дә, сәхнә артында да ташып тора иде. Ул балаларны тулыландыра иде. Төрле район вәкилләре җиңүчеләрдән дуэтлар барлыкка килә иде. Менә мәсәлән, Ярчалы егете Раузил Гыйльманов һәм Актаныштан Агыйдел җыр һәм бию ансамбле. Бармаклары белән гүя гармун телләрен саный. Берсен ала, берсен куя, бер егет гармуны сайлый. Гармуны сайрый.
Менен жилкетерге гармонlar бармы мында? Тукта, тукта, нендегей Шулай ук дуслар, фестивальда ел сайын катнашучы төркемнәр һәм башкаручылар белән очрашулар да традициягә әверелде. Алар арасында Чистайдан «Ритмы детства» бию студиясе, Әлмәттән «Настроение» үрнәк бию ансамбле, Актаныштан «Агыйдел» бию ансамбле һәм Альберт Садыков, Яр-Чаллыдан «Мизгел» җыр театры. Соңгысын, дуслар, гала-концертта чыгышын күргәннән соң «Путь к звездам» халыкара фестивалендә Россия данын якларга чакырдылар. Бу әлбәттә «Мизгел» җыр театры өчен дә, фестиваль өчен дә зур горурлык булды. Yaşığa parağız Umarıza yaşığa Umarıza yakolka Umarıza yasuza sabahı Umarıza yaşığa Umarıza yakolka Umarızaya suza sabahı Umarızaya bikti susevşeva Bikozgına yaşı turayıp Umarızaya bikti boşuna sayı Umarızaya sulamayıp Umarızaya bikti boşuna sayı Umarızaya sulamayıp Yok mini yaşar idim uzak uzak Minem kilmi alay bulasın Umarızaya kebe Umarızaya kebe Umarızaya kebe sulasın Umarızaya kebe Umarızaya kebe Umarızaya kebe sulasın Традициялар турында сөйләүемне дәвам итеп, Россиянең бүтән субъектларыннан да катнашучыларның катнашулары турында әйтергә кирәк. Бик теләп катнашулары турында. Шулай итеп, 2004 елда, дуслар, безнең йолдызчыкларыбыз Оренбург өлкәсеннән һәм Астраханьнан кунакларны кабул иттеләр. Хәтта Мадридтан да кунаклар бар иде дип сөйләштеләр. Тик аларны берәү дә күрмәде. Алар бары тик чәчәкләр генә калдырып киттеләр.
Фестиваль башлангыч этапта ижади экспериментлар өчен үзенә кара бер майданчык булып тора. Мин хәзер сүзне дуслар ике егет турында алып барам. Соңрак аларны җан атарлар джукбокс төркеме буларак беләчәк. Владимир Иванов һәм Кирилл Шарафетдинов җөрәк зәләренә үз музыкаль стилен тәкъдим иттеләр. Анда капелла һәм битбокс катыша. Бүгенге көндә Кирилл Шарафетдинов бүтән тормыш юлы сайлап алды. Ә менә Владимир Иванов үзенә тугры булып калды һәм бүгенге көндә джукбокс төркеме составында беренче һәм бүтән федераль каналларда күңел ачу тапшыруларында музыкаль резиденты булып тора. Вакыт өчен гадәти булмаган башкару, әмма ни дәрәҗәдә сыйфатлы һәм матур. Шулай ук 2004 елда берне түгел, ә берничә Дмитрий Платоновны сәхнәдә күрү матур һәм гадәти булмаган хәл. Әйе, дуслар, фестивальнең төп алып баручысы Дмитрий Платоновның бик күп ярдәмчесе барлыкка килде. Ни өчен? Чөнки конференц номинациясе барлыкка килде. Ачыктан ачык әйткәндә, бу номинациядә катнашучылар өчен әлегә кадәр табышмаклар күп. Ничек итеп энергияне тапшырырга һәм ул күп булмасын. Һәм сәхнәгә чыккач үзең турында сөйләргәме, яисә башкаручы турында. Монда, дуслар, шикләр бик нечкә. Шулай да 2004 елдан алып, безнең йолдызчыклар бу номинацияне бик яраттылар һәм бик теләп катнашалар. Урманнарга кирсәң, сызгырып кер, селкелмәгән агач калмасын. Җырлар ушания, синең җырлавыңа барча халык кушылып җырласын.
Шыннан да достар, бездә бүген җыр, моң, күңел ачу бәйрәме. Әйдәгез әле, җырчыларыбызга кушылып, җырлап, биючеләребезгә кушылып, биеп утырыйк. Ә хәзер сезнең каршыгызга Әстерхан шәһәреннән килгән яшь йолдызыбызны чакырам. Каршылыгыз сәхнәбез түрендә Рушания Назарова. Күрдем чишмә буйларында, болынардан кайта барышлы. Бастагышы гомер юлларында, яши алсак иде ялгышмый. Бірінші тапқыр гала концертқа Татарстан Республикасы президенті келе алмады. Әйе, достар, мұндай шырақлар да була. Әмма ләкин балалар президентның мәшғүл кеше икәнен бик яхшы аңлыйлар. Өстәвенә, оештырма комитеты рәисе балалар аның турында үзләре бик җылы итеп әйткәнчә, учагыбызның саклаучысы Зилә Рәхимҗан кызы Валиева фестивальдә катнашучыларга Минтимир Шәрип улы Шәймиевның җылы сәламләү сүзләрен җиткерде. Кадерле дуслар, хөрмәтле фестиваль кунаклары. Барыннан да элек сезне нәкъ менә сезгә адреслаган сәламләү белән таныштырырга рөхсәт итегез. Кадерле дуслар, Созвездие йолдызлык 2004 яшьләр фестивалендә катнашучыларны һәм кунакларны чын күңелдән сәламлим. Күп милләтле Татарстан җирендә яшьлек, дуслык, игелек һәм талант бәйрәме хөкем сөрә. Республиканың иҗат күгендә яңа исемнәр ачучы эстрада сәнгатенең якты, үзенчәлекле фестивале Татарстанның мәдәни тормышында иң мөһим вакыйгаларның берсе булды. Образларга бай, гаять тәсирле һәм әһәмле фестиваль хәрәкәтенә кушылып, бу бәйге төрле мәдәни традицияларны берләштерергә, аларны яңа эчтәлек белән баятырга, гасырлар буена тупланып килгән олы мирасыбызны саклауга һәм үстерүгә хезмәт итә. Шунысы да куанычлы. Быел конкурс оештыручыларының тырышлыгы, республика җитәкчелеген һәм Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясының ярдәме белән фестиваль республикабыз чикләреннән генә калмыйча, үзен гомум Россия күләмендә дә таныта алды. В полной мере Иҗади яшьләребезнең талантын ачып, фестиваль кеше күңеленең эчке матурлыгын, әйләнә-тирә дөнья гармониясын бәяләргә, үз кулларың белән игелек кылырга һәм кешеләргә бүләк итәргә өйрәтә. Бу изге эштә сезгә һәрвакыт уңышлар юлдаш булсын. Фестивальдә катнашучыларга һәм кунакларга иҗади казанышлар, бәхет һәм иминлек телим. Татарстан президенты Минтимир Шәймиев. Dar
Әле генә без сезнең һәм Зилә Рәхимҗан кызы Валиева белән бергә Яшел Үзәннән Лилия Мөхәммәтовага гран-при тапшырдык. Кушлашырга вакыт дип уйлыйсызмы? Юк, дуслар. 2004 елның төп яңалыгы. Гран-при хореография номинациясында тапшырыла. 2004 елдан алып, Зур җидегән йолдызлыгында бер генә түгел, 2 йолдызга Созвездие йолдызлык фестиваленең гран-при ияләре исеме кушыла. Чаллы шәһәреннән Ирина Исаенко иҗат остаханәсе гала-концерт сәхнәсендә колыбельный биюен башкарганда, тиздән күк йөзендә аның, шәхсән аның йолдызы кабыначак дип уйламаган иде. Птица в солнечной короне с красной ягодою в клюве. Птица в клетке полотняной, спой свою песню. Чтобы нити узелочки расплелись, да развязались, дверца клетки отомкнулась, отворилась. Чтоб увидевши тебя и в объятья принимая, до небесно-голубая радостью зарделась. Чтоб услышавши тебя твои трели повторяя, от печали и отчаяния я навеки отогрелась. Дари-хей-хей, дари-дам, дари-дари, хей-хей, дари-дари-дари-дари, хей-хей, дари-дам, дари-дари, хей-хей, дари-дари-дам. А мое же сердце улетит с собою, и в лазури вышней прозвенит струною. Дождиком прольется, и следы печали прорастут цветами, травами, лугами. Дари-хей-хей, дари-дам, дари-дари, хей-хей, дари-дари-дари-дари, хей-хей, дари-дам, дари-дари, хей-хей, дари-дари-дам. А мое же сердце улетит с собою, и в лазури вышней прозвенит струною. Дождиком прольется, и следы печали прорастут цветами, травами, лугами. Я же в тех лугах травы собирая, буду ждать тебя, песни распевая. Дари-хей-хей, дари-дам, дари-дари, хей-хей, дари-дари-дари, хей-хей, дари-дам, дари-дари, хей-хей, дари-дари-дари-дам. Тапшыруыбыз ахырына якынлаша. 2004 елдагы фестиваль белән бәйле якты хатирәләр менә шушы DVD дискта мәңгелеккә кала. Сез дә, дуслар, безнең белән калыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.